Менә сезгә карыйм да горурланам. Почти как Татарстан, даже чуть-чуть лучше. Ә кайсы регионнарда юк, менә татарча куркалар. Бүген ике телдә язып. Чистада председатель колхоза Уразукова килде. Молодец. Четеме? Бүген безнең 25 августа 2024 года. Мы сделали это, Рустем. Без бу эшне эшләдек ана. Булдырдык. Булдырдык. Авылыбыз тарихлы булды, китабы бар. Рәхмәт. Сәміз. Узыгыз, уз. Узыгыз. Без бүген безнең Нижгар ягында узачак зур чарага җыелыштык. Безнең бүген Нижгар ягыннан гына түгел, Татарстаннан да кунакларыбыз бар. Татарстаннан безнең Альберт Ахмеджан улы Бурханов, Расих абый Сәбирзянов, безнең кичә Татарстанның атказанган артисткасы Гөлшат Имамиева. Алар безгә быел кунакталар безнең. Ровно ике көн диплом бар. Академик Петровский Да, да, академия да, да. Без бит искусств. күрдек, без яздык, котлауларны яздык инде, без бит. Заслуженно. Шуның өчен бит безнең менә бүгенге түгәрәк өстәлебезнең темасы да Бераз генә шундый. калды народный артист була. Взаимодействие нижегородских татарских краеведов с Всемирным конгрессом татар. Шундый безнең темабыз. Татарча взаимодействие ничек атала? Бергә эшләү дип әйтергә. Берничә, менә берничә ел эчендә без инде Альберт абый белән бик тыгыз элемтәдә бергә эшлибез һәм сүзне анарга бирәбез. Хәерле көн, мин утырып кына сөйләсәм Утырып кына картаймы? сөйләгез, утырып кына. Хәерле көн. Мин беренчедән бу очрашу бик случайно дип әйтергә була. Бер минем укытучым бар немец милләте, әйтте, на случай есть Бог дип. Менә бүген 25-е, бүген Муса Җәлилнең һәм аның соратникларының сез беләсез, Моабит төрмәсеннән 80 ел как раз аларның трагичный көн бер яктан, икенче яктан истәлек көне. Мин болай гына медальләрне тапмадым. Менә монда ике Муса Җәлилнең медале бар миндә. Монысы столетий бу редкий медаль, 100 штук кына чыккан. Монысы әле Мәскәү правительствосыннан алынган. Монысы Гараев генерал инде безнең тоже атаклы. Сез беләсез, быел Россия Федерациясе буенча гаилә елы дип игълан ителгән. Һәм мин бүген бүген очрашуда э, безнең э, тантанада әйттем бер, э, что быел вообще яхшы гаиләдә, эшчән гаиләдә, батыр гаиләдә, акыллы гаиләдә, шундый гына гаиләләрдән акыллы кешеләр, шәхесләр чыга. Татар халкының безнең гаиләләр, дөресен әйткәндә, күбесе Эшчән, түземле, акыллы, батырлык. Кая гына барма, менә үземнең генә әле күптән түгел, Бөек Ватан сугышында бөтен 40-ка якын туганымны таптым, вафат булганнар сугышта. Менә һәр семьяда ул, без соңгы елда бит Бөек Ватан сугышын искә алабыз. Шулай якын гына итеп. Хотя безнең тарих бик тирән. Әле мин э, Казанда сезнең Көнбатыш татар дип әйтәм, бездә кайсы вакытта сез беләсез, мишәр дип әйтәләр. Көнбатыш татарларының караганда тарихы аларның бераз Казаннан аерылып тора. Хәзерге менә нинди халыкны яшәмәсен, кайда гына татарлар яшәмәсен, элекке ханлыкның шул традицияләре сакланган. Менә бүген дин турында әйттеләр, мин кемгәдер охшамады, кемгәдер охшадыдыр, соңрак очрашта әйттем. Ул дин безнең традиция, ул традицияне сакларга кирәк, ул милләтне үзе саклаган. Ләкин менә Равил Ганетдинның командасы ничек эшли? Фән буенча алга барырга кирәк. Дин, фән. Ул менә дөрес эшлиләр. Ләкин кайсы муфтиятлар башкачарак эшли. Ваххабит, борьба терроризмом дип. Ну нинди инде татарлар да террористлар булсыннар. Бездә сездә мин күрмим, кайсыбыз террорист икән. Андыйлар юк, булмаячак та, не дай бог дип әйтелә урыслар. Менә андый шәхесләр быел 28 ноябрьдә былтыр Милли Шура конгрессның игълан итте, минем үземнең дә монда өлешем бар, чөнки өч ел Шәһразиевның колагына сайрадым, шәхесләр, шәхесләр, чөнки безнең ике юналыш, беренчесе Әлфия яхшы белә, табигать, мирас, бөтен һәм архив материаллар бергә эшлибез. Шуларның авыл тарихы язырга ярдәм итә. Авыл тарихы безнең бер төп юнәлеш. Ел саен Татарстанда һәм мин һәрвакыт әйтәм русча, значит, на территориях российских или регионах российских исторически компактного проживания татар дип, исторически именно, урыслар әйтәләр, диаспора кайсы вакытта тегендә ки, диаспора бу якта була алмый бер вакытта да, ул Казан гына түгел, татарның яшәгән гомер буе. Аның башкаласы булган төрле культурный, мәдәни башкалалар Троицкийда, Оренбургта, Әстерханда, Төмәндә, даже Варшавада кайсы вакытта булган. Ну, бу яклар турында сүз бармый. Әнә Дамир Мухетдинов әйткәнчә, элек Тимында үзәк булган, ди, хәзер ди без бераз югалтабыз. Ди. Я Мәскәүгә китә, теге Мәскәү белән Казан зур, зур шәһәрләр пылесос шикелле халыкны тартып алалар. Менә без игълан иттек шәхесләр елы дип, ул дөрес булды. Чөнки яхшы семьяларда гына шәхесләр була, удачный проект бу. И без эшли башладык. Менә әле әйтеп бетермәдем, безнең туган авыллар турында язу китаплар, паспорт дип әйттем инде, сез беләсез болай да. Авылларны тарихын язу кирәк, чөнки һәр нәрсә карарга. Менә бүген безнең Сәрия ханым һәм аның иптәше белән язылган һәм аның ярдәмчеләре белән язылган китап Паша тавы турында менә без бу авылда хәзер кундык, күрдек. Без хәзер беләбез Семеновканы якынрак, чөнки бүген мин Венера Абдуллина белән, скульптор белән сөйләштем, ул как раз һәйкәл безнең Җәлилнең һәм Тукайның һәйкәлләрен эшли Ленинградта, Петербургта. Мин әйтәм, сезнең менә мәчетегез янында басып торабыз, туктадык машинаны. Ул бик шатланды, миңа әйтә, бер китапны миңа калдырыгыз, ничек булса да, ди. Чөнки мин киләчәкмен, ди, әле дә авылда күрешермен, ди. Мин, ди, менә якында гына яшәсәм дә, әле күп нәрсәне аңлап бетмәдем, ди, вакытында, ди. Менә шундый матур күңелле сөйләшүләр бара безнең бүген. И менә шәхесләр турында әйткәндә, без аның целый лекция, менә Харис хәзрәт, башка безнең матур Харис һәм Фәрит безнең дустыбыз, һәрберсе алар без бер командада эшлибез. Әлфия соңгы вакытта һәм безнең Сәрия ханым бик былтыр матур итеп Казахстанга барып кайттык бер команда. Сезнең авылыгызда былтыр үткәрдек мәктәптә бик матур гына чара. Сезгә рәхмәт командагызга. Бик күңелле булды. Кем анда булды, бөтен халык канәгать калды дип уйлыйм. Мин дә канәгать кайттык без. Ул безнең тарихка кереп калды. Программалар сакланды, тегесе сакланды. Әле минем карарга кирәк. Баннер сакланса, сезгә китереп бирергә кирәк аны. Музейда куярсыз. Менә шул шәхесләр темасын Алып бару ул дөрес булды. Татар халкының шәхесләре бик күп. Чынлап та без күбрәк искә алабыз Тукайны. Тукайны алабыз, чөнки Тукай бу телнең олицетворениесе дип әйтим, безнең татар теленең һәм татар теленең көчлеге, байлыгы һәм Тукай безгә күрсәтә авыр тормышны да. Ул Уральскида, Казахстанда формалашкан, Татарстанда туып үскән, Татарстаннан бик әле яхшы итеп аңламаган ул вакытта, ләкин Уральскида ул рухи яктан баеп кайтып, минем туган шәһәрем дип. Менә Гөлшат былтыр безнең команда белән барып кайтты, шуннан соң ул Жигановның фестиваленә барып кайтты, анда күп нәрсәне үзе дә аңлады, үзе беләсез, әйме? Анда безнең татарлар безгә яхшы итеп карыйлар, безне хөрмәт итеп каршы алырга торалар, яңадан барырга уйлыйбыз Уральскига, Җаекка. Менә шундый темалар турында әйткәндә, шәхесләр турында, Җәлил инде безнең батырлык, монда карагыз, 11 татарны бер көндә Казин бу бит Германиядә мондый гына Моабит төрмәсендә һәм теге анда болай гына кешеләрне итмиләр анда, бу враги как бы германского государства, империи дип әйтәбез. Безгә кайсылар әйтә, менә моның шигыре булган, шуның өчен моны казнить. Шигырь өчен генә түгел, шигырь это просто идеологическое подтверждение шул батырлыкны. На самом деле алар бит әзерләгәннәр безнең Идел-Урал легионы нигә безне куып җибәрмәгәннәр Кырым татарлары шикелле читкә. Кырым татарлары да безнеке, без сүз дә әйтмибез, аларның да батырлары күп булган. Ләкин безне кумаганнар, куркканнар. Беренчедән без күп халык, икенчедән безнекеләр Бик батыр булганнар, ике яктан да, теге яктан да. Безнең бит татар кайда гына яшәмәсен, Польшада яшәсенме, Литвадамы, Германиядәме, Украинадамы, хәзерге, гафу итегез, без сугыш турында сөйләгәндә искә алабыз. Россиядәме, Казахстандамы, татар халкы яшәгән җирен саклый һәрвакыт. Бездә патриотизм. Менә мин бүген яңадан кыскача әйтеп китәйм, без патриотизмны сөйләгәндә, кем медаль тагып йөри, формада йөри, шуны беренче чиратта патриот дип уйлыйм. Мин әле Әфганистанда хезмәт иткәч, кайттым. Мин әле олырак булдым, 23-тә киттем, 20, ну, соңрак кайттым дип әйтим. Ләкин күбесе бит 19 яшьлек малайлар кайтып, нәрсә инде алар өйрәтсен, тәрбия итсен. Алар бит әле үзләре генә яшь балалар, аларның әле күп нәрсә әле формалашмаган. Әле әйтәләр бит, афганский синдром, ачуланып кайтканнары да бар. Менә сез бу сугыш әле бетсә, күрерсез, нәрсәләр булып бетәргә мөмкин. Проблемалар әле күп алда. Без аны уйламыйбыз хәзер. Сугышны сугыштан башлау җиңел, ә там туктату җиңел түгел. Безгә татар милләте, сез беләсез, без бит сугыш теләмибез, без һәрвакыт азатлыкны тыйнарга тырышабыз. Ну, сугышабыз. Ай, а? Ну, сугышабыз. Сугыша беләбез, кирәк булса. Безне туктатып булмый, кирәк булса. Безнең ата-бабаларның тарихын караганда, вот. Менә безнең хәзер алда булачак 200 еллык Каюм Насыйриның. Мин хәзер шәхесләр турында сөйләп бетмим анда. Кайсы шәхесләрне безне башка милләтләр тартып ала. Менә Ризаэддин Фәхретдинне башкортлар безнеке ди. Бабичны башкортка әйләндерделәр. Мәҗит Гафуриның тоже нәрсә бүген. Кызлар мөмкин булса су бирегез әле. Вроде грешные слова не сказал. Менә крәшеннәр бар безнең бик кызык. Менә Антонов, генерал Антонов, аны Сталин янында йөргән бик кызык аның биографиясе. Шуннан безнең Карбышев инде Ногай татарларыннан. Шуннан безнең Гаврилов, Гавриловның туганнарыннан шул, гафу итегез. Простишь меня, друг ты. Кайнар даже әйбәт булды. Все, больше кашить нельзя. Менә шуны әйткәндә мин безнең икенче юнәлеш шул шәхесләр темасы. Ел саен безнең краеведларның мин санап чыгып торам. Былтыр 326 китап чыкты. Россия буенча татар авыллары һәм шәхесләр темасы буенча. Быел уже 200 дән артты, менә әле ел бетмәгән, бик актив эшлиләр. Менә Сәрия ханымның бүген китабы, яңа чыккан китабы шул өлешкә кереп бара. Менә аларның отчетлары китә башладым, җыя башладым, электронный версиясендә. Потом Камил Алимович безнең Саратовта без аны быел булачакбыз. Ул әйтте, конкурс объявляем каждый областьта ди. Призом там 100 тысяч, күпмедер инде әйтте ул. Уйларбыз аны, положение итеп ди. Менә өлкәдә булган, районнарда булган бөтен нәрсәне татар тарих, тарихи һәйкәлләре, кабер ташлары, археология материаллары, авылларның музейларда булган кыйммәтле әйберләр, бөтерәсен фиксировать итеп, электронный каталог энциклопедия төзергә кирәк. Уларны эшне алып бара үзе. Но мин анда әйтәм, минем кулым җитми бөтен нәрсәгә, шуның өчен мин сезгә әкренләп, менә ул хәзер Саратовта конференциягә барсак, кроме тематический докладлар, мин әле информацияне хат җибәрермен. Сез үзегезнең өлкәдәге авыллар тарихы буенча юкка чыккан авыллар турында, Әлфия, сездә материаллар күп, сез беләсез. Һәм безнең җегетләрдә дә бик күп менә Фәрит белә, радиода да сөйлиләр, белән чыгалар монда. Менә аларны да күтәреп чыксак без зур эшне эшлибез. Мин инде бүген презентацияләрне күрсәтеп тормыйм, болай гына кыскача гына сөйләшәбез үзара. А Әлфия, сез әйткән тема буенча, миңа бу бер яктан приятно мондый тема кую, икенче яктан я спокоен дип әйтергә була. Бу Бөтендөнья татар конгрессының карамагында эшләүче дип формально булса да, кайсы вакытта алар бик ярдәм итәләр, кайсы вакытта туры килми. Үзебездә инициатива буенча эшлибез. Вот. Конгресста 15-16 елда эшли башладык реально, 18 елда регистрация үттек. Кайсы регионнарда безнең регистрация булган, кайсылары конгресс аркылы эшли, кайсылары без регистрация эшлиләр. Ну, эш бара. Эш бара. Мин сорап чыктым, Россия буенча безнең күптән түгел 109 оешма бар иде. Кемдер самостоятельный Марий Эл Татарстанда, мәсәлән, кемдер конгресс татар Челябинской области, Курганский, кемдер национальный культурный автономия Пензенской области или как сезнең менә Әлфия эшли шул тема буенча. Кемнәрдер мәктәптә эшлиләр, кемнәрдер клубларда эшлиләр, кемнәрдер самостоятельно 3-4 кеше дә бар. Кайсыларының оешмаларының 100дән артык бар. Шундый менә оешмалар, мин количествосын санарга тырышмыйм да, ул безнең партия түгел, шуның өчен партбилет шикелле бирмибез. Кирәк булса язып бирергә була, кемгә кирәк булса. Ләкин бу хәрәкәткә әйләнде. Хәрәкәткә хәзер безнең ак калфакларда хәзер күбесе краеведка әйләнделәр, муллалар да краеведка әйләнделәр, предпринимательләр дә, даже Фәрит Уразаев, ну, анда тәүдә для прикрытия булды. Хәзер инде ул чынлап та дөрес предпринимательләрнең форумы булганда ел саен җыелышта безне көчләп заставлял краеведларның китабын выставкага президентка күрсәтү өчен. Президент төрлечә карады, бер ел Марс Тукаевның бер дефицитный китабын миңа бирделәр дә, президентка күрсәт дип. А Данис Ваенч әйтә, ә тоттыр аны кулына ди. Тоттырдым ул китапны. Потом миңа Марс әйтә, а минем китабым кайда? Мин әйтәм, президентта барып ал. Вот. Икенче ел былтыр это Васил Гаязович үзенең авылы Сәет авылы турында китап чыгарды Тукай районында. И мин аңа әйтәм, Васил Гаязович, давай президентка тапшырыйк сезнең китабыгызны. Ул ошатты, бирде аның Закиев дигән урынбасары китерде миңа. Ул китапны тотып тордым да, Рөстәм Нургаевич, мин әйтәм, синең белән, когда без эшләдек вакытында сез мине чакырган идегез эшкә дә. Мин помню, без беренче китапны чыгардык Казан арты буенча заказали управление истории культуры. Монда Миңнеханов тора, монда Бурханов тора һәм башкалар. Ул күрде дә, көлде дә куйды. Шуннан әйтә, менә бу яңа китап чыкты, мин әйтәм, Сәет авыл турында. Ул карады, бу ди Шәһразиевнең авылы ди. Ай, Шәһразиевнең авылы ди, выставкага куегыз ди. Алмады китапны. Васил Гаязга мин ышанып тормадым. Ләкин мин бу китапны үземә аласым килгән ди. Потом Зәкиевкә әйтәм, мин әйтәм, можно я себе возьму? Ал ди. Менә шулай итеп кызык моментлар күп инде аны сөйли башласаң. Вот. Шуның өчен безнең элемтәләр бик шактый менә соңгы вакытта Нижгар өлкәсе белән. Менә монда җегетләрдән башлыйм все-таки менә Фәрит, бу җегетләр безнең беренче тапкыр алар безне чакырып, Кызыл Октябрь районының җитәкчеләре, Сергачның һәм Сергач радиосы без шулай башладык. Потом әкренләп Әлфия белән, Әлфия турында миңа әйттеләр, бик активистка бар дип, шуннан директор белән таныштык. Казанда да күрештек, Әлфия сез. И әкренләп безнең сериядә безнең белән командага менә шулай итеп әз генә булса да команда. И безнең командада даже өйләнеп тә куялар. Менә Черепанов белән безнең Сания өйләнделәр, во время танышып шулай, һәм без аларның Касим шәһәрендә даже никахын да үткәрдек. Потом Харисның Василия апа менә тәкъдим итеп матур кыз табып бирде аңа. Безнең Татарстаннан, мин әйтәм, менә шулай итеп алышынып торабыз. Бу бик бәхетле, уңайлы вакыйгалар. Шулар күбесе булып торсын. Шуның өчен менә безнең бу элемтә дип әйтергә була. Без кызларны да җибәрәбез, сатабыз да дип әйтик. Сатып та алабыз. Вот, шулай итеп менә дуслашып беттек. Бу җегетләр белән бер проблема юк, любой вакыт төннәме көндез шалтыратабыз, группаларда бергә эшлибез. Менә Әлфиягә дә бик зур рәхмәт. Сәрия ханым белән вообще, Сәрия ханым, когда меня кыш көне чыкты да әйтә, Альберт әфәнде, мин китап чыгарам, менә әле китап язып бетермәдем, сез миңа предисловие язмыйсыз, мин әйтәм, я бит бик күп язам, мин әйтәм, бер генә бит язмыйм. Кер, кер. Күрмисезме дим. Минем вакытым юк хәзер. Мин әйтәм, может, башка кеше язар. Юк, сез генә телим дигән әйтәм. Менә Әшировның китабында күрдем, бик матур язмасы. Ягъни мин әйтәм, матур итеп язам, но зур итеп язам, имейте в виду. Шуннан инде уйладым инде, яздым тиз генә, какой-то вдохновение керде бер көн, ике көн не мог. Шуннан соң язып бетергәч, зур булды. 12 мең, 20 бит, не помню хәзер, текстовый. Җибәрәм, әйтәм, куркмыйсың, бу хәтлекне җибәрдем. Юк, абый, үтерә калдырабыз. Ә мин әйтәм, анда синең китабың турында бер ике, өч кенә бит. Әйтәм, күбесе безнең хәрәкәт турында, безнең Идел, Ака һәм Сурабуй турында татарлары. Ой, бик әйбәт, мен бүген әле карап чыктым да китапны яңадан. Оказывается, неплохо написали, дигән куйдым. Бик оказывается, кайсы вакытта шулай килеп чыга. Менә монда хәзер мин юнәлешләр турында да әйтәм. Конгресс болай да сезнең белән эшли, ак калфаклар эшли, предпринимательләр эшли. Сезнең шактый гына предпринимательләр көчле җегетләрне мин беләм. Но бер генә трагедия бөтенесе дә әйтелә. Безнең Нижегородская областьта халык көч, көчле халык, тарихта көчле, ләкин күбесе Мәскәүгә китеп бетәләр. Менә шул проблема. Ләкин байлар үзенең туган йортларын онытмыйлар, күңелле. Безнең Барый Мөхәммәт абый кем әле? Миначев. Миначев. Вакытында мине бик чакырды, мин килмәдем бу якка. Китапларын китерә торган, без дуслашып алдык. Мин аңа көлдерә торган идем. Ты единственный человек, который один человек в одной партии. Шундый итеп матур эшләрне эшләде, шалтырата торган, спорить итә торган, дискуссия. Син дә Нижний Новгородка бармыйсың, сине дә аңлап бетмим. Потом мин үземнең тамырларны эзли башладым, кемдер бу яктан чыккан авылдан, тегеләре. Шулай итеп, Әкренләп монда да килде. Менә Фәритләр сезгә рәхмәт. Потом безне инде чакыра башлады Нижегородский автономия, аларга да бара башладык. Сезнең яңа җитәкчегез кем әле? Пилнә районыннан. Мирзәхләр. Ай, ул да аның белән бик нормально. Мин барып кайттым. Ул миңа карта табып бирде, нинди авылларда, нинди районнарда татар авыллары. Потом Духовное управление мусульманнар аркылы Равил Ганидинның мин электән белә торган идем, әле күптән түгел Минзифа апа белән аның укытучысы белән таныштык. Конференция үткәргәндә теге Мәүлә Кулый турында. Һәм Мухетдиновларның команда бергә инде танышып чыккач, миңа аларның системасы охшый башлады. Чөнки бу монда чистый дин генә түгел, монда фән дә бар. Шуның өчен бу команда белән без хәзер бергә эшлибез. Мин кая гына булса да чакырсалар, Касимгамы, Нижний Новгородкамы, Файзхановский чтениеме, оказывается, төрле төркемнәр, тармаклар бар боларда. Болар бөтен кеше белән эшлиләр и беренче чиратта болар халыкны, менә Дамирның да әйтүе миңа бик охшый. Бервакыт без Эрмитажда булганда, без Алтын Урда турында конференция булды Эрмитажда. Мин дә анда Төркменистандагы Көне Үргәнеч турында сөйләдем һәм үземнең укытучым Федор Давыдов патриарх Золотоордынской археология аның турында доклад эшләгәндә Равилнең, Равил дим, теге Дамирның бер ошатты миңа бер яхшы ул әйтте. Казаклар тордылар да, Чингисхан казак булган, Чингисхан тегесе булган, Сөембикә алар да кергән инде. А Дамир әйтте, а когда ди, урыслар безне ругали, что монголо-татарский иго, ни казахов не было, ни туркмен не было, ни башкир не было, мескен татарларны суктылар башына бу яктан да, теге яктан да. Торды да әйтте, не дождетесь, мы не отдадим вам Золотую дип әйтте. Дамир Исхаков әйтте, казакларга торып. Мы ди вам часть дадим, ди, Кукардана, но если вы признаете, что вы происходите от татар, ди. Менә шундый күңелле чаралар булды менә. Әлфия, бу теманы әйтте, мин сумбурдан сөйлим, ачуланмагыз, ярыймы? Вакыт күпме безнең, бармы? Ярты гына. А? Әлдә ярты сәгать, әлдә тигезләтәбез, өлгерәбез. Бишенче ярты. Матур чарага мин давай болай әйтим, мин нәрсә булса сөйлим дә, шуннан туктап, сез сораулар бирерсез, или сез сөйләрсез. Шулай булса дөрес булыр. Безнең мондый очрашулар булып торса, мондый матур өстәлләр булып торса, безгә дә күңелле. Мин соңгы вакытта аңладым, кайсы вакытта зур төркем белән килүнең файдасы бик әз була. 30 кеше киләсең, аларны ашатырга кирәк, урнаштырырга кирәк, проблемалар. Бер яктан алар да яхшы, алар алып кайталар. Но файдалы кешеләрне китерергә кирәк. Кем менә яза, кем сөйли. Менә өч кешене алып барам мин аларны, мәсәлән, Касимга, алар үзләре киләләр. Проблема юк транспортның уже. Үзләре киләләр. Урнаштыру ашауны инде. Анысы это нормально, бөтен җирдә эшләп була. Килеп төшә Касим белән, без бит Касим белән хәзер Илдар Бикуев белән бик дусбыз. Ул мине хәзер дуслашып алды. Ел саен Альберт абый китер үзенең кешеләрен генә, мин с удовольствием, башкасы кирәкми. Мәскәүләрне мин чакырам, Ленинградларны, син башкаларны Фәрит, радио турында син, бу безгә тоже кирәк. Это единственное радио, насколько знаю, круглые сутки шли татарча. Шулай бит? Менә при жизни памятник поставим, но он пусть живет долго. Амин. И Харис тоже безнең ул нудныйрак була, кайсы вакытта Белоруссиягә бардык без аның белән, настырный, мөфти янына утырып алды, мөфтигә болай, мөфти әйтә, о, какие у вас татары шустрые, ди. А мы думали, Казаннан киләләр теге мәмиләр, гафу итегез, әйме, не буду ругать всех. Болар киләләр инде, Польша, литовский татарлар яратып бетмиләр. Алар, сез ди, послушные какие-то, военно-патриотические тегесе. А бу, как настоящий генерал, мы белмим ничегрәк әйтергә, ул килде дә мөфти белән, хоп, Шабанович безне дуслашып китте сразу. Без анда тоже не, не ши там без буш килмәдек тоже әйме. Харис матур гына. Харис медален тагып чыккан иде. Урамга бер белорусский депутат килде дә моның белән кулын биреп, о ди. Әле алар була шутка. Безнең кызлар белән кергәннәр ресторанда ашап утыралар икән. Бу кергән. 5-6 кыз белән безнең командада. Бер кеше килде дә сорый, это ваши жены, что ли? Да, дип әйтә, о, дип куркып китте. Шундый моментлар да булды. Так что бик Со мной не справляюсь, ди. Вот шундый команда. Ә Альфия белән менә Сәрия былтыр барып кайттылар безнең белән командада. Оренбургта, Магнитогорскида, тәүдә Шамуратның авылында булды генералның. Рәмил Чирагы безнең матур итеп әле дә килеп китте күптән түгел. Шуннан без бардык, Магнитогорскида бик матур әйме, карап кайттык, күңелле булды. Шуннан соң Оренбургта менә хәзер быел су баскан җирләрдә булдык һәрберсе дә. Кызларга переживали, су баскан вакытта шалтыратып, сөйләшеп тордылар. Сез дә шалтыраткансың миңа. Альмира ханым әйтеп тора менә постоянно. Ире Дагестан булса да, бик яхшы кеше, безне Дагестанга чакыра хәзер. Шуннан соң без киттек инде Уральскига, бик матур анда, безнең Миникиева. Флюра апа опять чакыра хәзер безнең кайда Расих, Расих монда, Расих әйтә, мин аңа гармошка алып барам быел ди. Менә сез сезгә кызык, менә Расих хәзер благотворительностью так увлекся, говорит, менә сезнең балаларыгызга гармун бүләк итте бит, әйме, сезнең мәктәпкә. Шуннан сез телевизордамы, радиода яздырып аңа җибәргәнсез. Расих әйтә, оказывается, не все деньгами измеряется, не просто разговорами. Ә монда, ди, нинди матур булды, ди, бу радиода, ди, мин балаларның, ди, хәзер мин с удовольствием Анда бар, бит апа. кешеләргә бүләкләр бирәчәк. Менә шулай итеп, сезгә бик зур рәхмәт. Безнең әкренләп лентәләр ныгый бара. Төрле яктан сезгә Фәүзия апаны бүләк итеп җибәрдек сезгә. Бер яктан Фәүзия апа бик бай кеше, икенче яктан бераз проблемалар да бар. Ләкин Фәүзия апа это Фәүзия апа, аны не исправим, но Фәүзия апаның фикере бар. Мин аны шуның өчен хөрмәт итәм, как большого писателя, интеллекта. Поэтому төрле яктан спорить итеп тә әйтә алабыз аның белән. Ләкин Фәүзия апаны, Фәүзия апа тарихта калды инде. Калачак та, шуның өчен эшләсен иншалла. Хәзер нишләп тарих Сезнең районнарны әле ул бөтен җирне язып бетерәчәк, бер нәрсә калмаячак, имейте в виду. Сезгә эш калмый. Ул тоже кирәк ул нәрсәләр. Аннан без әйтербез, әле Без- дияр Алла Тәгалә Фәүзия Без апаны бит не безгә можем биргән все, диярбез. все одинаковый быть. Без бит көтү түгел, без төрле булырга тиешбез. Шуның өчен татар милләтенең төрле кешеләре бар. Шуның өчен сезнең өлкә белән без матур итеп эшлибез. Менә Большая Рубышчада безнең күп нәрсә Харислар күрсәтте. Аның инде оригинальный мәчете бар, Төркиядән копиясе әйме. Әлфия, сезгә дә менә директорыгызга, сезгә Гөлнара бик зур рәхмәт. Балаларыгыз бик матур, татарча сөйләшәләр, мин мәктәпкә килгән саен. Ә минем Эльза, менә Эльзаны яхшы белә, Газизованы Фәүзия апа безнең авылда булды. Ә ул карап, синең, сезнең менә классыгызның, татар классын карап, хәзер анда авылда күп нәрсә эшләделәр. Хәзер менә Муса Җәлилнең һәйкәлен куярга йөриләр. Әле шушы көннәрдә, бүген уйлаганнар Муса Җәлилнең теге трагедияне фаҗига көне. Ну, батырлык инде көне бүген. Шуны искә алып, алар планировали 25-ндә куярга, но өлгермәделәр. Хәзер постаментны акча тапканнар, эшләп китерәләр Свердлов өлкәсеннән куялар, уже чистартканнар мәктәп янында. Бер депутат законодательное собрание Колесникова түгел, урыс кешесе әйткән болай дип, я башкирам помогать не буду, татарам. Почему дигән? А татары умный народ дигән. Вот они русских не трогают, русскими работают, но татары умный дигән. Менә шулай дип әйткәч, 2000 акча, 2 миллион акча табып, мәктәп янына теге оградалар матур итеп эшләп. Ә Эльзаның һәйкәле менә безнең сезнең якташыбыз Семеновкадан Венера Абдуллинаның һәйкәле. Венера белән алар бергә эшләп тора. Мин күрдем ул һәйкәлне, бик матур охшаган. Менә кызлар да җегетләр каршы күрсәттем. И аның һәйкәленең артында бу металлокерамика нәрсә Муса Җәлилнең кызыл фонда. Татарстанның флагы шикелле. Бу ягында яшелдә аның бөтен шигырьләре матур итеп менә шундый фон булачак, бик матур. Ул авылның үзәген бизәп торачак. Шуннан соң аларның хәзер планнары китте. Тукай һәм башка. Менә кызып китте халык, йоклап яткан халык та уяна башлады. Шуның өчен Фәүзия апаның язды Атом яктагы татарлар турында китабында укыгансыздыр. Фәүзия апа мине дә мактап алды, булды андый моментлар. Төрлесе булды. Так что яхшы нәрсәләрне без күрәбез. Менә без Себергә барып кайттык. Расих белән күп тә түгел, ике кеше генә булсак та, ике кеше күп нәрсә эшләп кайттык. Фәүзия апа ул якларда йөреп чыкты, мин дә вакытында булдым. Соңгы вакытта Васил Гаич та ул якларда күп йөри. Шуның өчен бүген Фәүзия апага мин бу китапны тапшырырмын. Без җыентык чыгардык, конференция. Тиз генә уйлап алдык. Былтыр, помните, сез Сабантуй алдыннан без сездә үткәрдек конференция. Быел барды да шул тема буенча. А вдруг безнең Йошкар-Олада үткәргә әйткән идек, анда марилар каршы чыктылар. Все, на уровне правительства хат килде. Каршы чыктылар. А шуннан соң без нәрсә эшләдек? Уйладым да, мин әйтәм, ярый, сәдака, без анда булырбыз әле, не первый раз. Шуннан соң инде мин Омскига тиз генә уйладык та, ун көндә решение приняли үткәрергә. Сабантуйдан соң төньяк районнарга су баскан һәм татар районнарында конференция үткәрергә. Сөйләштек, общий, в общем, Сабантуй 27-сендә булды, без 28-дә Тевризгә барып җиттек төньякка. Тевриздә без 2 көн, 3 көн булдык Тевриздә. Анда бер зур конференция үткәрдек райцентрда, музейда. Һәм 12 районны йөреп, 12 авылны йөреп чыктык һәм шунысын Алты районда безнең зур түгәрәк өстәлләр булды. Мәктәпләрдә, клубларда, Утызда клубта булды, Ташаванда без үткәрдек һәм Байбада үткәрдек анда бик матур мәктәпләрдә. Шуннан соң Усишимдә анда бик сагынып безне каршы алдылар. Вообще на будущее анда уйларга кирәк, ул яклар бик матур. И анда перспектива Төмән белән дә эшләргә, Багай районы белән дә сөйләшергә була. Һәм Тарага кайтып, без элегрәк үткәргән иң беренче мероприятие теге зур елга районда Большереченский. Ә монда бик кызык, Большереченны без баннер язганда язып куйдык, зур татарча да русча зур елга районы дип яздык. Ә Усишемне куркып кына инде Усишем дип яздык татарча. И болар әйтәләр, нигә алай яздыгыз, безне дә тәрҗемә итәргә. Ишем тамагы, без ди шулай дип сөйлибез үзара. Мин әйтәм, икенче тапкыр шулай әйтәм. Үземнең туган авылымны тоже үз Бәгәрәк дип йөри торган, хәзер бөтен җирдә татар теге Бәгәрәк тамагы дип язгач, бөтенләй өйрәнеп китте халык та. Бер ноктага точка улай әйтсәң, оказывается, халык та өйрәнә. Менә шундый моментлар булды безнең Тарада бик матур итеп иттек анда. Депутат та Адырбаев килде. Бик сокланып, үзе ярым казак, ярым татар, детский врач. Бик ярдәм итеп, матур итеп без Тарада үткәрдек анда. Менә шундый әле генә күптән нәтиҗә иттек. И тиз генә 6 көндә җыелган элекке материалларны кайсын өлгердем, тиз генә җыеп бер җыентык эшләдек. Һәм аны 6 көндә басып та бирдек. 50 экземплярын алып киттем, тараттым. Һәм монда Татарстанда, һәм монда да бераз тарата башлыйм бу. Алла бирсә, менә кыскача гына күбрәк сөйләргә булган сораулар булыр дип уйлыйм. Рядом пианоны сыргага качан әйләндерәбез? А? Пианоны сыргага качан әйләндерәбез? Сездән зависит. Мин бит любой вакыт. Синиясе бар. Бирә бар сөйлә. Ана Пашаны Сезгә үтенеч, задание. Архив фаран табарга пианоны борынгы исеме, сырга исеме. Сырга исеме. Шулай булырга тиеш. Сыргалан булыр. Сергач, город Сергач. Потому что монда пиано дияргә, монда урыслар яшәми, монда мукшылар яшәгән. Альберт әфәнде, мин дә бер ике сүз әйтимме? Мөмкинме? Бер ике сүз әйтергә мөмкинме? Нишләп йөрим? Ярыймы? Сораулар бирсәгез, сорау, сорау булса. Конечно, конечно. Әлбәттә. Да, Алайса инде минем исемем чыккач, мин дә бер ике сүз әйтим. Чынлап та Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире, мин хәзер шушы якларга килдем. Инәсе кайда җебе шунда диләр безнең халыкта, ире кайда хатыны шунда. Шәхси тормышым шушында. Инде ул хәл ителгән мәсьәлә. Ә тарих буенча шуны әйтәсем килә, Альберт энем. Миңа гел әйтәләр, Фәүзия апа, син нәрсә эзлисең Сахалиннардан? Сахалинда булдым, теге Иван Грозный турындагы фильмдәге кебек име, Ерак Көнчыгышта булдым, Алтайда булдым, бөтен Себердә булдым име, Сахалиннан Салихатка хәтле Мишәр якларын өйрәндем, Волгоградларны, Саратов, Самара, аны Альберт белә инде. Өйрәнмәгән җир калмады. Миңа әйтәләр, сез нәрсә эзлисез? Мин ике әйбер эзлим. Беренчесе, татарның килеп чыгышы. Нәрсә әйтсәң дә ул буталчык. Без Алтын Урда татарларымы, без Болгар татарларымы, Болгар төркиләреме? Шушы сорауга мин үзем җавап табырга тиеш идем. Мин аны таптым. Без ике канатлы кош. Бездә Алтын Урда компоненты да бик көчле, аны бер кая куеп булмый. Бөтен Себер татарлары, аларны чыгарып ташлап булмый. Алтын Урда гаскәрләре шул яктан килгән, Себер ягыннан килгән, Ерак Көнчыгыш ягыннан килгән. Алтын Урда татарлык компонентын бер якка куеп булмый. Әмма ләкин шул ук вакытта бездә Болгар Бортас компоненты да бик көчле. Бортаслар инде ул сез, мишәрләр, Бортас халкы дип әйтәбез. Болгарны бер кая да куеп булмый, ул бик зур тарих, ул бик көчле тарих, шәһәрләр тарихы һәм Болгар белән бәйләнгән Хәзәр каганаты. Әгәр без Болгардан баш тартабыз икән, без Хәзәр каганаты тарихыннан да баш тартабыз. Шуңа күрә мин икесен дә алдым, чөнки безнең бик каты талашлар барды, Альберт белә аны. Алтын Урдачылар, Болгарчылар Шәймиевне бергә яздылар, Болгарчылар ягына татардан баш тартып. Әгәр без татардан баш тартсак, без дөнья күләм тарихтан баш тарта идек. Шәймиев аны аңлады, Рафаэль Хакимовлар, Дамир Исхаковлар ничек тә аңлаттылар аны. Шуңа күрә без хәзергә татар булып калдык, инде Болгарга әйләнеп кайтып булмас. Исемне алмаштыру турында сүз бара. Ягъни без Евразия төркиләре. Без монда төп халык, мең еллар буе яшәгән. Сездә мишәрләрдә, мин үзем дә әби ягыннан мишәр. Сездә Хазар каганатының да сез дәвамчылары, шул ук вакытта Болгар бортасларының да сез дәвамчылары, Алтын Урданың да дәвамчылары, хәтта кайбер авыллар. Казан ханлыгы составына да кергән. Аны бер кая куеп булмый. Әни менә генә Җәгъфәр хәзрәт белән сөйләшеп бетердек бүген. Ул әйтте, миндә чит илләрдәге карталар бар диде. Краснай авылы безнең авыл анда Казан ханлыгы составында күрсәтелгән диде. Шуңа күрә мондагы авылларның бер өлеше, хәтта мин әйтер идем күп өлеше, хәтта мин әйтер идем Арзамаска хәтле, алар Казан ханлыгы составында булганнар һәм Мурзисыда, менә Мурзисыда без анда барып ясиннар чыгып кайттык. Аларның соңгы форпостлары булган. Казан ханы. Иван Грозный Казанга килгәнче Мурзисын утка тоткан, канга батырган, бер атна сугыш барган анда. Мурзисы тарихын хәзер өйрәнәләр галимнәр, ул летописьларда да язылган. Анда безнең форпост булган, анда сугыш бик каты барган. Аны хәтта урысларның православ э, ниләрендә дә язылган, китапларында да язылган. Минем өчен хәзер билгеле, без ике канатлы кош, бездә Алтын Урда каны да бар, бездә Болгар мәдәнияте дә бар. Бер кая куеп булмый. Икенче сорау. Ярар, таптык хәзер. Хәзер икенче сорау. Нәрсә өчен мин боларны эзлим? Нәрсә өчен? Сөйләү өчен генә түгел бит. Хәзер миңа җавап табарга кирәк, татар милләт буларак кайда исән кала? Мин аның шушы тере күзәнәген эзлим татарның. Кайда исән калырга мөмкин? Моны целый институтлар өйрәнә башка халыкларда. Ерак Көнчыгышта татар исән кала алмый милләт буларак. Юк алар анда. 80-90 процент катнаш никахлар анда. Анда аерым лидерлары килеп йөри Казан конгрессларына. Сахалинда татар кала алмый милләт буларак, аерым татарлар калыр. Бәлеш пешерделәр, пәрәмәч пешерделәр, име җырларлар туган телне экранга, телефонга. Әмма ләкин ул, ул милләт дигән сүз түгел. Милләт исән кала ала дип мин һәрвакыт әйттем, Идел-Уралда гына. Идел-Урал. Хәзер миндә шик туды. Идел-Урал татарлары, мин үзем дә Казан татары, бик йомшак. Бик йомшак, хәтта әйтер идем, мескен. Мескен Казан татарлары. Курка үз шәүләсеннән дә курка, авыз ачарга да курка, башыннан йөрсәләр дә курка, бөтенесен бирә, бирә, бирә. Менә Альберт яхшы белә инде аны. Мин мишәрләрне Юлга бик цик, каты юлга, күрәм. ярый. Пенза өлкәсендә, Мордовиядә, Волгоградларга хәтле барып җиттем. Мин нишләптер барыбер бер күңелемдәге ни белән әйтәм, мишәрләр бәлки милләтнең тере күзәнәге булып исән калырлар. Чөнки беләсезме, сездә, мишәрләрдә, шушы як мишәрләре дип әйтим инде, Казан татарларында булмаган бер әйбер бар. Әйтегез әле, нәрсә бар сездә? Казан татарларында ул юк. Рух бар сездә. Казан Рух татарлары бар. алар төркиләр түгел, алар Маридан чыкканнар. Анда кушылган инде, сездә мордва белән кушылган. Сездә рух бар, дух. Татар мөхите. Әйе, анда шул хәтле көчле менә мишәрләрдә рух, ул ат өстендә, ул гомер буе ат өстендә булган, иярдә ул, ул җиргә төшми, ул иярдә утырган килеш кенә командовать итә, һәм дөньяның асты өскә килгәндә дә ул үзенең ызбасында исән калачак. Урысны да үзенә эшләтәчәк, татарны да үзенә эшләтәчәк. Менә шушындый миндә яхшы фикерләр туып килә мишәрләр турында. Һәм, әлбәттә, тел юк. Әлбәттә, дин юк, җәмәгать. Дин бар дип әйтә алмыйм. Әмма ләкин менә монда бөтенесе бар. Гамәлдә юк. Мәктәпләр юк име, мәчетләргә халык әз йөри, әмма ләкин менә монда бар. Менә шушыны уятып кына җибәрергә кирәк, җәмәгать, бетәбез бит. Бетәбез, дөньяның асты өскә килә. Кайда исән калабыз милләт буларак? Менә шушында укмашырга кирәк. Милләт ул Ураз авыл. Ураз авылны әле яңадан эшкәртергә кирәк. Ураз авылга бик ерак татарлыкка, мишәрлеккә. Шуңа күрә сез аптырамагыз, Фәүзия апа нәрсә эшлим икән дип. Мин хәзер бик тырышып, бик итеп өйрәнәм мишәрнең менталитетын. Сез бит нәрсә әйтсәң дә, көнбатыш татарлар. Һәм иң соңгы татарлар. Харис хәзрәт, сез иң соңгы татарлар. Сездән соң татар авыллары юк. Рязан өлкәсен мин кертмим. Рязан өлкәсендә уже беткән. Касыйм ханлыклары беткән. Ә ул шәһәр татарларын мин санамыйм. Авыл булып, укмашып, анклав булып яшәүче сез соңгы татарлар. Фронт сызыгы сезнең аша үтә, килешәсезме? Дальше авыллар юк. 34 авыл менә монда. Шуңа күрә минем өметем бик зур. Чөнки милләт сакланып калачак, кайда аның җире авыллары бар. Шәһәрләрдә милләт сакланып кала алмый. Аның мохите юк. Шуңа күрә авылларны сакларга кирәк, ә мишәр аны саклый. Хәтта яшәмәсә дә саклый. Әнә ул үзе Мәскәүдә яши, өч этажлы избаны салып куя ул авылына. Бәлки, бәлки бер кайтырга да туры килер аңа. Әйе, ул үзенең избасын итә барыбер. Кайсы як сугышканын карап тора ул башта. Аклар җиңерме, кызыллар җиңерме. Әмма ләкин аның избасы әзер. Шуңа күрә мин мишәрләргә бик зур өметләр баглыйм, җәмәгать. Кулымнан килгәнчә, мин татарны мишәрне аю өчен түгел, Алла сакласын. Без барып татар астында, татар тамгасы астында мәңгелеккә үсә торган халык. Безгә тамга сугылган инде мең, мең еллар элек. Татар тамгасы, аннан башка торырга ярамый. Мишәрләр менә шушының каймагы, аны дөрес әйткәннәр. Мишәрдән башка татар тарихы юк. Альберт, мин дөрес әйтәмме? Ну, ә Себер татарлары кая китте? Себер татарлары бүтәне. Мин Себер татарларын 20 ел өйрәндем. 90 процент катнаш никахлар. Алар гына авылдагы хәерчелек, андагы фәкыйрьлек, алар әйбәт халык. Алар Күрдек. табигать балалары име, алар әйбәт, алар йомшак, әмма ләкин алар бетүгә таба баралар. Мин алар турында яздым, Күчем хан турында роман да яздым, әллә ничә китап яздым. Эшемне эшләдем дә әйттем, балалар, сез алар турында хәзер. Шуңа күрә аптырамагыз, Фәүзия апабыз Фәүзия апабыз тарихыбызны өйрәнә. Начар ният белән килмәдем, иншалла, нәтиҗәсен күрербез. Менә инде Хөсәен белән чыгарырга җыенабыз. Ачылмаган мишәр тарихы дигән китап. Аның инде 80% материаллары җыелган. Бәлки киләсе ел башында ул китап дөньяда күрер. Хөсәен, шулай бит? Фәүзия апа, бу тема буенча отдельный лекцияләр укырга була. Без укыттык аны университетларда. Сезне бер сүз генә әйтсәм буламы? Берничә сүз. Менә татарны былай гына болгар татар дип Алтын Урдага бүлеп торырга кирәкми, это разные этапы беренчедән. Татарның борынгы тарихы төрк каганлыктан башлана. Анда иң менә ничек карыйсыздыр, белмим, Аблязовның китабында да, башкаларның да бар. Кытай ягы да, Манчжурия ягы да, Себер дә, ул безнең ата-бабаларның җирләре. Бу якта да менә мишәрләргә төрлечә карарга була. Монда бу җирләр, сез әйттегез, Хазар, Буртас, дөрес ул. Болгар дәүләте Кавказдагы. Алар бит монда мишәрләрнең яртысы килгән, яртысы местный коренной исторический халыклар, бронзадан бирле. Поэтому моны охшыймы, охшамыймы, это факт. Бу коренное население. Сез чагыштырып карагыз Себер татарын, Казан татарын или мондагы татарларны по росту, по длине. Менә югославларның, сербларны караганда высокие тоже. Кайсы урысларда тоже высокий, настоящий урыслар. Финский түгел. Безнең татарларда бик высокий бу якта, күрәсезме? Зәңгәр күзле, матур. А Себер татарлардан чагыштырып та булмый. Мин монда хәзер лекция укып тормыйм, просто поэтапно гына әйтеп чыгам тогда, раз сез мондый сорауны күтәрдегез. Мин әйтәм, мин булмаганда монда сөйләрсез әле. Күп лекцияләр турында бу. Монда беренче этап төрк каганлыгын югалтырга кирәкми борынгыдан. Бу татар тарихына бик зур һәм башка төрки халыкларга. Чөнки безнең монда степная культура, даже шәһәрләрдә булган, металлургия булган Себердә ул вакытта. Ләкин зур мусульман дөньясы булмаган. Вот. А Булгария, Буртасия һәм Кимак каганлы, алар тоже булган, но алар зур империя түгел. Безнең татарны формалашып бетмәгәннәр Алтын Урдада бер милләт иткәннәр. Кырым татары да монда, Румыниядән Добруджадан башлап, һәм безнең теге Забайкаль ягына кадәр татарлар именно Алтын Урда вакытында дүрт дәүләт, монголлар дип әйтәләр кайсы вакытта, хотя ул династия реально, дүрт зур дәүләттә хулагулар, чагатайлар, Бөек Улус һәм Алтын Урда или Джучиның улусы. Аларның һәрберсен карарга була отдельно, но безнең менә Алтын Урда безнең татар өчен Деште Кыпчак халкына без кыпчак телендә сөйләшәбез әлдә. Болгары да шунда кергән, Хорезмы да шунда кергән, Себер татары да шунда. Безнең бер менә тарих, уртак тарих шул Алтын Урда. Ул вакытта бер яктан күчмә халыкларның стихиясе, икенче яктан бу мусульман культурасының шәһәрләре, сәүдә һәм башка бөек ефәк юлы. Менә сур. Ләкин Казан ханлыгы, Казах ханлыгы, Молдавия господарствосы, Кырым ханлыгы, Олы Орда, Ногай Урдасы, Мәскәү дәүләте, Казан ханлыгын әйттем, Себер ханлыгын әйттем. Алар бүленгән уже. Аларның менә мин Казанны нигә урыслар алдылар дип әйтәбез. Анда урыс кына түгел, менә Казан татарлары яратылган мишәрләр килделәр. Аның сәбәбен аңлатырга кирәк. Нигә Казанны катнаштылар? Нинди? Казан ханлыгында Чингизидлар утырганнар, высокомерие була. Ә хәзерге татарлар турында мин хәзер моны бөтенләй сөйләп тормыйм, вакытны алмыйм. Татарны Иван Грозный да әле күбесен бетермәгән. Ул вакытта күп татарлар, көнбатыш татарлары Россия дәүләте белән берләшеп бер дәүләт төзергә әйткәннәр. Ләкин Ливонский сугышта да Казанны алса да, Себерне алса да, Бу дәүләт булган, аларның крепостнойлары булган, аларның арасында мордва да, урысы да, үзләре алпавыт булып яшәгәннәр. Петр Первый гына аларны урынына утырткан. Чөнки алар Софияне күтәреп чыгарганнар, София җиңелгән, и шуннан Петр Первый аларны бетерә башлаган. Читләрен, западныйны китереп. Ә хәзерге татарларның, сез әйттегез, психологиясе буенча, шул Себер ханлыгы, Казан ханлыгы, Буртас, или Буртас дип әйтмим, Тимников татарлары, Кырым татарларының психология, элекке нинди ханлыклар булган, шул ук калган психология, только более статусы остарак, беткән, кушылган, югалган телләр башкарак, үзе үзгәреп бара. Хәзерге татарны әйтәсез, менә хәзерге Россиядагы Республикалар бар бит, республикада булган татарлар бөтересе дә курка. Чөнки управляемый народ. Казан, Татарстанда да, Башкортстанда да, Мордовиядә дә татарлар куркаграк бераз. Ну, алар астан эшлиләр. А Россиядә булган татарлар, алар вынуждены лавировать башка милләт янында. Аларның башкача яшәп булмый. Но мин сезнең регионнарыгызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә, Фәүзия апа монда дөрес әйтте дә бөтерәсе дә мишәрләр дип. Монда мин обобщать итмәсем, мишәрләрнең дә төрлесе бар. Башкортстандагы мишәрләр, они уже продались все. Мин аларны кайсы вакытта каты әйтәм, пустой Карим дип. Ну, аңладыгыз инде, аңлатып тормыйм нәрсә ул пустой Карим була. Вот, милләтең үзе отказ итсәң, үзең пустой Каримгә әйләнәсең. Вот, шуннан сиңа Казанда һәйкәл куячаклар, Мостай Кәримгә. Шулай шундый. Мин каты һәр радикальный вещи монда призывать никого не собираюсь. Без бу Россиядә яшәп, хәзер вынуждены лавировать, но икенче яктан монда үзебезнең урынны алып табып, Алла Тәгалә тарих әле күрсәтер үзе. Монда күп нәрсәне әйтеп тормыйм. Не так поймут или слишком мин куркмыйм, куркмагыз. Ну просто мин просто Раньше сядешь, раньше баш выйдешь. белән. Хәзер надо работать не кулаком или голосом, а надо умом. Менә дин аркылы, тел аркылы һәм башка менә мондый мәҗлесләр үткәрә, краеведение аркылы, Фәүзия апа аркылы, сезнең аркылы һәм менә һәр кешенең юнәлеше булырга тиеш. Барыбер мин милләт бетә дип әйтмәсем, без менә даже Ахметовны да кайсы вакытта хуҗаларга да әйтәм һәрвакыт. Алар әйтәләр, татарны саклыйк, ул бит ит түгел аны сакларга, аны үстерергә кирәк. Үстерергә кирәк. Безнең бер проблема самый страшный, даже урыс түгел, демография. Демография. Менә Мордовиягә барыз, 6 бала туа бер гаиләдә. Ә монда, белмим, сезнең ничектер, менә Татарстанда бер бала, ике бала. Ә милләтнең үсүе өчен ЮНЕСКО һәм ООНның материаллары буенча милләтне үстерү өчен мондый цифрлар кирәк. Менә, мәсәлән, Германиядә алманнар, немецлар 0,7. Французлар һәм итальяр где-то 1,1 шул чама. Ә милләтне үстерү өчен кирәк 2,3, 2,4 и так далее. 2,1 булса, 2 булса, ул аска китү була. Ә татарның хәзер бер, бер, бер бөтен дә сигез, урысларның бер бөтен дә җиде. Без якында без. Ә вот үзбәкләр, төркмәннәр, таҗиклар 12 бала, 14 бала, чеченнар 9 бала һәм башка. Менә үзегез уйла, шул проблема важнее. Бер яктан әйтәләр, балалар нигә югалды, тормыш авыр, ә элек безнең әти-әниләргә тормышы җиңел булган түгел. Немецларның бөтен нәрсәсе бар, почему-то балалары юк. Бер абый әйтте, газофикация уничтожила татарскую семью и башка рус семьясында. Авыллар бетә, юкка чыга авыллар. Менә аны да уйланырга кирәк. Это общая проблема. Без инде Хәзер Россия турында сөйләмим, судьба России. Она перспектива непонятная пока. Вакыт күрсәтер. Вот так. Әйтә торган минем башка күп татарлары, Пенза татарлары, юк андый татарлар. Татарларны өчкә генә бүлеп була. Берсе Идел-Урал татарлары, иң зуры. Икенчесе натяжка можно хәзер әйтергә, Себер татарлары или татары Сибири. Это бер түгел. И өченчесе бу чын, монысы бар, Кырым татарлары. Ничего не сделаешь. Ну, алар аерым. А? Алар аерым, ул үзгәреп тора. Аерым гына түгел, алар без бер тамырдан чыккан Алтын Урдадан. Чыккан, чыккан, алар аны бер Альберт абый, ашасыннар итсеннәр. Юк, мин бер сүз әйт. Бу сезнеке? Так, монда. Менә шундый калын журналда ике генә татарча мәкалә. Берсе минеке, берсе Казаннан Укытучылар булды. Берсе русча. А, бу. Галиева, берсе. А, дөрес, дөрес. Исмаилов Харис Динур улы. Ул чыкты. Хәзрәт. Ул хәзрәт, ул Харис хәзрәт, ул чыкты. Берсе русча. Так. Yarın alıp gitsin mi? Хакимов Харис Бятович. Самый главный крепкий товарищ наш. Самый настырный. Бик абруйлы, ихтирамлы Харис Хуҗа. Шабановичтан җиңеп чыккан кеше ул. Яраса, бер сүз әйтим. Ход өчен әйт әле. Кечкенә. Шундый шигырь бар, менә безнең спор булды бит инде татар турында, да, Себер татарының сибелә чәчем диеп җырлый-җырлый, җилдә түгел, җирдә таралдык. Орлык булып каябыз төшсәк тә, татар булып кала биралдык. Без татарлар шулай булып калыйк. Бөтен Себердә дә, Крымда да, башка җирләрдә дә. Рәхмәт. Аймалетдинов Фәрит Лотфуллович. Вот она память. Беренче тапкыр бизәк. Көч чыга бирик. Фәүзия апакайлар моңа журнал калган. Юк, башка журнал, башка. Башкасы. Бу санда да безнең университетта. Так. Так, Мухамеджанова Әлфия Хәйдәр кызы. Сама высокая, сама стройная. Ay, biri это. Имамира Гульшат Мизяновна. Хотел попозже, но сейчас сразу бери. Мизяновна, Мизяновна. Она монда Ну, не хочет со мной фотографировать? Сез кинашасы буласыз. Кинашасы буласыз икән. Бу потом. Бу соңрак. Еще бер кеше бар, еще бер бар. Харис килдеме? Юк әлдә. Так, Сабиджан Расих Харисович. Истәлек итеп. О поездке. Давай. Сирәк. Истәлек итеп о поездке. Так, монда беттеме, калдымы? Силәргә потом, монда кемнәр бетте, пока временно. Сезнең башка кеше алып әле үзебездә. Обязательно мин китмәйм бит. А что, буласыңмы тоже? Бу безнең Сафа җәй кызлары. Исәен Фәйзканов кызлары. Кемгә булса бирәм, алып башка. Малыш. Так, Харискә, Харисның монда хатыны бирелми, дәйме? Үзе килсенме? Үзе дә үзе килә, да. Так, куеп торыйк менә, хәр килсә, әйтерсең. Так, кем анда? Абзый, может, кемнәр әйтә? Әйдә, кем әйтер әйткән? Харис, син әйт. Альфия, үзең әйт. Подожди, бу абый әйтсен әле бер сүз. Юк, Әлфия әйтсен. Әлфия всегда хәзрәт. Я занят. Я занят. Я в клубе видео снимаю. Хәзрәткә дә менә бер бүләк бирде, кечкенә генә. А мамы нету, что ли, там? Харисыбыз килде. Ну все, пускай. Возле школы не надо, во дворе гулять. Ну, подруга говорит. Подруга это подруга. Безгә дүрткә кадәр ярый. Вместе. Или с Алиной. Китереп ставили. Или с кем-нибудь, или с мамой в сопровождении. Давай, пока, ты не мешаешь. Булганы потом бирербез. Кемгәдер исемне ташлап, потом бирербез. Әй, Әлфия, давай. Без бүген әйтеп беттек бит инде җыелдык. Бик мишәрчә сөйлим инде, үзебезчә сөйлим. Мишәрчә чын татарча. Чын татарча. Чын татарча. Чын татарча. Бик файдалы һәм кирәкле очрашуга. Шушы очрашуыбыз соңгысы булмаган булмаса, безнең Нижгар татар якларын, татар авылларының, Нижгар татарларының тарихы да өйрәнеп бетмәгән. Безнең әлдә бик күп авылларыбызның китаплары чыкмаган. Безнең тарихыбызда бик күп әлдә ак тапалар бар. Менә инде Фәүзия апаның безгә килеп кушуы да юкка түгелдер. Безнең үзебезнең оешмабыз менә 2 елдан бирле актив эшләп килә. Ләкин бездә бит монда нинди кешеләр җыелган. Шуны әйтәсе иде, шуны әйткем кили. Краеведение бит инде, менә край тарихын өйрәнү, ул бит ниндидер менә бер история России тарихын өйрәнү генә түгел. Биредә безнең нинди кешеләр җыелган. Һәрбер кеше менә үзебезнең оешмага юкка гына килеп кермәгәндер. Кемдер үзенең эшен татар радиосы аша күрсәтә, кемдер балалар белән эшли, кемдер татар авылларының тарихын өйрәнә, кемдер безнең динебезнең тарихын өйрәнә. Ә без барыбыз да Нижгар татарларының тарихына, Нижгар татар мөхитенә зур өлеш кертәбез. Нәрсә әйтер идем? Менә әйтәләр бит инде, безнең Нижгар татарлары үзгә татарлар каршысында гаепледер дә диеп. Нәрсә өчен? Безне бит айыпламак, гаепләмәк килгиләр, Казанны яулап алырга барганда Иван Грозный, Явыз Иванның армиясенә кергәннәр диеп. Ләкин мин нәрсә әйтер идем? Татарстанда керәшен авыллары бар, керәшен татар авыллары бар. Ә бездә бармы алар? Бездә алар юктыр. Бездә керәшен татар авыллары юктыр. Бездә керәшен без әлегесе әлегесе вакытта юктыр. Әлегесе вакытта юктыр. Ала, мин аның турында әйтмимен, менә әлегесе вакытта юктыр. Мин шуны әйтмәк телимен. Алар качып киткәннәр. Үзләренең батырлыклары белән дә, үзләренең татар рухлыгы белән дә качып китеп, үзләренең яңадан авыллар. Әйтәбез бит, безнең Нижгар ягында 250-дән артык татар авылы булган дип. Ул инде Вознесенский районында да, Арзамас якларында да, Зур Болдино якларында да. Ә алар барыбер үзләренең торып торган җирләреннән качып китеп, безнең якларга килеп урнашып, үзләренең динен дә, телен дә, татар рухын да, менә бөтенесен татар мөхитен саклап калганнар. Безнең югалган тарихыбыз бик күп. Ләкин менә бүгенге тарих өчен без җаваплы. Без җаваплы һәм без үзебезнең эшебезне туктатып торырга тиеш түгел. Без менә шул ук Бөтендөнья татар конгрессы белән дә, үзгә татар оешмалары белән дә бергә эшләп, динебезне, телебезне һәм татар рухыбызны саклап калырга тиеш. Бүгенге очрашуга җыелган өчен, менә бүгенге шушы чарага җыелган өчен иң беренче мин Альберт абый Әхмәтҗан улына рәхмәт әйтер идем. Расих абыйга да, Гөлшатка да, Фәриткә дә һәм иң мөһиме Сәрия апага. Сәрия апаның китабы чыкты, без әле аның турында әйтербез, сөйләрбез бүген. Ләкин шушында эшебезнең ноктасы булмасын, эшебез дәвам итсен. Шуның өчен барыбыз да сау-исән булыйк һәм татар мөхитен югалтмыйча алга, алга, алга файдалы эшләр генә эшләргә язсын иде. Барыгызга да зур рәхмәт. Әлфия, бер генә сүз әйтим, синең бик монда күтәрдем. Бер генә хатаң булды, Нижгар татары дип әйтмәгез, Нижгар төбәгенең татары. Монысы бер. Без бер милләт үтерәбез дә. Казаннар сезгә әйтсәләр, мишәрләр килеп тә катнаштылар, ул дөрес. Исторический факт. Сәбәбен тонны аңлатырга кирәк. Мин аны Казанда әйтәм. Ә сәбәбе беләсезме нигә? Монда гаепле түгел халык түгел, бу яктан да, теге яктан да. Монда ханнар виноват. Ханнар берләшәлмәгәннәр. Бер-берсенә сугышканнар феодаллар, байлар. Әйдә шул бит ул. Әлдә шул. Бөтенесе катнашмаган бит инде. А? Бөтенесе Казан өстенә бармаган бит инде. Юк, даже барсалар да, сез феодал системасында немножко другое системада. Хәзерге татар белән менә, во-первых, Куликовский битва дип сөйлиләр, аны төрлечә карыйлар. Анда кем генә булмаган, татары да булган, урысы да булган, литовы да булган, ике яктан да. Барысы да Поэтому ул вакытта татар белән урыс сугышмаган, анда клановый системалар. Шуны аңларга кирәк. Потом Казанда әйтергә була төрлечә. А почему вы сидели, смотрели 3 года, как минимум, Свияжскийны төзегәндә? Нәрсә эшләп утырдыгыз? Потом менә Гөлшат туып үскән яклар, тау яклар. Алар бит Казан ханлыгыннан урыслар белән мишәрләр дә әйтик, ничек телисез анда, кайбер чакында анда күренә ул. Алар бит почти 30 лет были уже в составе, не в Казани. Анысын да белергә кирәк. Монысы гына түгел. Без хәзер бүленеп тарихтагы нәрсәләрне искә ала башласак, безнең эш бармый. Эш бармый. Кайсы вакытта Казанда мондый моментлар килеп чыга. Берсе әйтә, Казанның 12-сендә алганнар, берсе әйтә, 15-ендә алганнар. Мин әйтәм, нинди бу проблема? 2 көн алда алганнармы, соңрак алганнармы? Это разве проблема? Әле Петр Первыйга кадәр татарлар даже Казан ягында, особенно Көнчыгышта, алар фактически были непокоренные. Непокоренные. Менә Сарман ягы, Мөслим ягы, Пугачев восстаниесендә болай гына күтәрелмәгән бит алар. Батырша, менә сез, Фәүзия апа, бит беләсез Батырша турында. Нинди ул беренче булып? Батырша да бу яктан булган ата-аналары. Булсын, анысы да не важно. Без бер милләт, төркем төркемдә яшик. Себергә барасың, шул ук мишәрне табырга була, Казан татарын була табырга. Әнә күптән түгел генә безнең конгресска бер хатын килде. Мин ди татар ди, но мин удмурт ди. Мин әйтәм, ничек татарча сөйләшә? Минем тамырларым удмуртка килеп чыкты ди, краеведение аркылы тапкан. Үзе удмурт телен белми. Мин әйтәм, беләсезме? Марисы да, удмурты да, Казан ханлыгында, соңрак та татарлашканнар алар. Үзе татарның канында бар, тегесе дә, монысы да. Точно так же, урысларда да күп. Хәзер генә русский дигән сүз ул чын урыслар түгел бит анда. Анда фин төркеме дә бар. Анда литва төркеме дә. Татарлар да шунда кергән. Наполеонның сүзләрен беләсез бит. Копни, найдешь татарина. Куприн, Тургеневлар. Әйтеп тормыйм, ул без аның белән шатланырга була, но икенче яктан безгә хәзер кирәк тарихта гына копаться итмәскә, алга уйларга кирәк. Какие у нас будут внуки? Менә внуклар проблема. Все, все. Әшия, зур рәхмәт. Марат хәзрәт. Алла бирсә, бергә эшлибез. آمين. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله Так, бер фото эшлик общий. Хәзер бер минут, бер минут китегез әле. Хәзер. Сез юк урыннарны. Давай, алында тиз генә. Давай, давай. Алла булды шул. Юк, просто потеснитесь. Сиясыз, яхшы. Итәгенә карап утырыгыз, сез сөйли. Давай. Середина. 2, 3.